Россияда эшләмей торган көннәр 30 октябрьдән 7 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Ил президенты Владимир Путин бу тәкъдимне хуплады. Ковид белән көрәшүдә шикләүләр ничек ярдәм итәчәк? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәнмесез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәне барыгызда белә, килешмәсәгез кызыл төймәгә басасыз, килешсәгез яшел һәм ак нейтралитет билгесе. Хәзерге эпидемиологик вазгыять нинди, Айдар? Без инде көн сайын үзгәрә дип әйтәбез, соннар күтәрелә. Менә хәзер ничек бәяләргә була әлеге хәлне? Көннән-көн ситуация бу хәл авырлаша, кыйнлаша, бигрәк тә тайыплар өчен. Ләкин тагын бер кат әйтәм, менә җәмәгать урыннарына чыксаң, шул ук үзәкләргә, сәүдә үзәкләренә яисә күңел чараларына күз салсаң, анда һаман да шулай кеше таләпләрне үтәми. Үтәсә дә өлешчә үти. Шуңа күрә моның начарлануына әлбәттә бер нинди шик юк, алга таба да шулай дәвам итәчәк бу хәл. Һәм менә бу шикләүләр, әгәр дә алар тоталь рәвештә куела икән, русча әйткәндә, шулай бит, теге өйдә утыру һәм кибеткә бармау, яки азык-төлекне алып кайту гына кала икән, бу очракта бәлки без шушы чылбырны өзә алырбыз. Шушы вирусның күчүен туктата алырбыз, ләкин шул ук вакытта ул туктау бөтенләй булмаска мөмкин. Бу бары тик бер ай яки ай ярым вакытка без вирусның таралуын туктата алырбыз мөгаен. Шикләүләр кертелде, була электә бар иде, узган елында күп кенә булды. Салават, син килешмисең әлеге фикер белән килешмим, чөнки сәүдә үзәкләрендә бу шартлар үтәлми дисез, бу дөрес әйбер түгел, моның өчен вообще гомумән дөрес түгел. Чөнки безнең хәзер анда кварткортларсыз кертмиләр. Инде алай кертсәләр, ничек алуын кайбер кешеләрнең, хәтта миңа мөрәҗәгать итүчеләр дә булды. Ничегрәк кенә шулай итеп кенә ни өчен сез әйтәсез шартлар үтәлми? Шартлар үтәлми. Ничек үтәлми? Карагыз әле менә иң беренче вакытта безгә шундый шартлар чыгарды. Бу Роспотребнадзор әйбәт. Бөтенесе дә маскада булсын, бөтенесе антисептиклар, разметкалар, хәтта без теге лампаларда алдык. Әйбәт, әле ул вакытта бер 3000%-ка күтәрелгән вакытта без бөтен шартларны үтәдек. Әйбәт, ярты метр ярым инде менә шундый ограничениялар белән biz шулай эшләдек, һаман да шулай эшлибез. Һәм инде җанакны һәр 11 октябрьдән керттеләр, инде имеш сәүдә үзәкләренә 400 квадрат метр үзәкләрдә кертмәскә, анда театрлар һәм башкаларга, бу бит абсурд. Сез карагыз әле, күпме кеше хәзер шушы вакцинация бүлекләренә барып, барыгыз МФЦ-га барып карагыз әле. Барыгыз шулык поликлиникага барыгыз. Бүтән менә шунда шартлар үтәлми, больницада. Кешеләр бара, бигрәк улы яшьтәгеләр. Шул МФЦ-га улы яшьтәгеләр агылды бер ара, күпләп керәләр һәм МФЦ-лар да хәтта инде аннан гына тыш түгел әйбәт, шикләндерәсез икән, шикләндерәсез бүтән өлкәләрдә. Мин дә бер тапкыр Инстаграмга куйдым бит инде әйбәт, сторieска аны күп кенә пабликлар аны җыеп, монтировать итеп, күп кенә комментарийлар булды. Хәтта менә бу автобусларны, метроларны шунда карап-карагыз. Бит анда Роспотребнадзор йөрми, аларны штрафовать итеп йөрми. Беләсезме ни өчен йөрми? Беләсезме ни өчен йөрми? Ни өчен? Чөнки үтеп булмый. Юк. Чөнки сәүдә үзәкләрендә җылы, ут бар, туалетлар бар, ул Роспотребнадзор ул анда бара. Никсен ул шулык автобусларда салмышыга барып, тегендә автобуска утырып, шунда карамыйсың аларны. Менә нәкъ шунда. Менә безне шикләндереп, бу дөрес әйбер түгел. Мин инде нәрсә уйлыйм, әйтәм, менә шушы җитәкчеләр кем менә шу әйберне уйлап тапты. Мин һәр вакыт уйлап торам, алар ниндер теге многоходовочка, алар теге бөтен якны карыйлар. Biz optiradık, biz işmekerler, biz bütünübüzde şokovый состояние. Bunun turda ayrım söyleşiriz işmekerlik turunda. Rail şundan da bu etkenler нәрсәгә китерәчәк бу һәм мондый үзгәрешләр шуннан да салават әйткәнчә күп төрле алымнар кулланып һәм гомумән син ниндирәк нәтиҗәлелеген күрәсең. Менә бу шикләүләрнең нәкъ менә ковид белән чирләүчеләр саны артамы, вакцина ясатучылар саны артамы һәм нәрсәгә бәйле бу гомумән? Менә бу әйтелгән теманы дәвам итеп шуны әйтәсем килә, тагын бер кат сорауга килгәндә. Менә бу шикләүләрнең аның шарты бар бит. То есть шикләүләр кертелә гомумән авыруны, пандемияны бетерер өчен түгел. Без аны әлбәттә бетерә алмыйбыз. Менә бу шикләүләр кертелә аны киметер өчен. Менә мәсәлән, ниндидер торговый центрга шикләү керә икән, мәктәп системасына шикләү керә икән, белем бирү системасына, ул менә шушы процентны киметәчәк. Безнең медицина өлкәсендәге кешеләргә әз генә 2 атна
вакыт бирәчәк ул, сулыш алу өчен. Менә шуңа күрә чикләү кертүнең аның үз файдасы бар. Инде кеше ягыннан килгәндә, менә мин бер фикерне генә әйтеп китәсем килә. Кешеләр бит хәзерге вакытта менә бу актык 2 атна эчендә QR-кодны алыр өчен вакцина ясаталар. Но алар аны вакцина ясатылыр өчен, авырмас өчен ясатмыйлар. Менә шушы QR-кодны алыр өчен, иркенләп йөрер өчен ясаталар. Монда инде менә безнең халкыбызның менталитеты турында сүз алып барырга кирәктер дип уйлыйм. Ясатуларны ачар түгел аны. Ясатуларны ачар түгел. Менә шушы ул бит әйтеме ничек менә без менә разменные монеты безнең белән шантажировать иттеләр. Ягъни халыкка менә сүз дөрес әйтәсе, шушы әйберне алыр өчен, QR-код алыр өчен ул вакцина ясый. Чөнки аңарга сәүдә үзәгенә барырга кирәк. Ул үзенең баласы өчен теге ашаннан алырга питание алырга кирәк, әйтик әйбәт. Безнең белән шантажировать иттеләр, без разменные монеты. Кайда йөри? Торговый центр, кайда тагын, кафеларда булырга мөмкин әйбәт, рестораннар һәм башкалар. Менә бармыйсыз анда. Менә QR-код булсаң гына барасыз. Бүтән кеше шуның өчен QR-кодка китте. Табибларга да сүз бирик әле. Фәнис Алиев безнең белән элемтәдә. Сәламлыйбыз сезне. Менә бүген Фәнис әфәнде хәл ничегрәк икән һәм ничек бәялисез сез гомумән әлеге вазгыятны, менә бу чикләүләрне, аларның ярдәме булырмы икән? Ассаламу алейкум, хәерле кичләр. Бу чикләүләрнең аның файдасы булыр. Но мин инде чикләү кертүне һәм дә инде чикләүне кертүчеләрне сөйлисем килми. Чөнки бу вакцина ясау турында сүз барыр иде, мин әйтер идем. Бу чикләүләр кертү ул бит мәҗбүри. Монда бит кибеткә бару турында сүз бармый. Кешенең исәнлеген саклау турында сүз бара. Чөнки да халык аңламады инде баштан. Ну хәзер киләләр бит. Инде бөтен кешене дә бит инде бөтен нәрсәне дә шайтанга, Аллаһ Тәгаләгә списайды битереп булмый. Шуңа күрә үзебез аң белән, менә күпме кеше килә, аң белән килә. Ул без инде менә тынычрак вакытта дип әйтик, менә Кумлы Коваль амбулаториясендә 30 кешегә ясаган булсак, вакцина бүгенге көндә без 300 кешегә ясыйбыз. Халык аңлап килә. Барсыннар, ник бармасыннар, торговый центрга да, әгәр аның QR-коды булса, QR-коды өчен түгел, кешеләр мин уйлыйм, үзләренең сәламәтлеген саклау өчен дип ясыйлар дип мин вакцинаны. Әгәр һәр кеше менә вакцинирует иткән булса, ревакцинация башланды хәзер. Менә мин үзем инде 3нче мәртәбә ревакцинирует иткән кеше. Безнең бер проблема бу, ул цепочка зелә, ул чылбыр зелә. Бу чикләтү. Табиблар бүген ни хәлдә икән? Табиблар чыннан да инде күп кенә кеше үзенең хезмәтеннән китә башлады диләр. Кадрлар җитми, бер юлы берничә вазифаны башкарырга туры килә дигән сүзләр дөреслеккә туры киләме гомумән? Буны мин бөтенләй дөрес дип әйтәсем килми. Ну, эш инде икләтә артты. Чөнки безнең бит инде истәмә хезмәтләребез өчен түлүләр, конечно. Безнең участок табибларына, процедура медсестралары инде бигрәк тә күп эш хәзер башкаралар. Нәрсә дип әйтим, безгә аның киткәннәре килми, аның килүчеләре әз. Килсәләр иде, без инде авыл кешеләре шәһәр белән сынаша алмыйбыз. Бар инде безнең медсестралар җитешеп бетми, шәфкать туташлары. Андый проблемалар бар. Ну, ул хәл ителә торган проблемалар. Ну, бүгенге көндә безнең кем кеше килә, бер кемгә отказ биргәнебез юк. Минем, например, үземдә участковый табиблар, алар инде самый кирәклеләр бүгенге көндә, алар барысы да штат буенча тулысынча үз эшләрен башкаралар инде. Бик зур рәхмәт, сезнең белән тагын бер элемтәгә чыгырбыз без соңрак. Чыннан да, менә әгәр дә соңгы яңалыкларны алсак, бүген хастаханәләрдә рекордлы 7100 урынга кадәр Татарстанда арттырылган ди. Айдар, чыннан да бу бик зур саннар һәм буш урыннар калмаган диярлек. Чаллыда бөтенләй буш урыннар юк ди. Менә бу хәлдә ни эшләргә? Кешеләр кайларда дәваланырга тиеш дип әйтик. Менә кая барырга? Әгәр дә син хастаханәгә эләгә алмыйсың икән, өйдә генә шушы хәлдә ятасың дигән сүзме? Менә синең соравыга да һәм безнең тамашачылар, телевизор карап утыручылар, аларда да шундый катлаулы сорау туадыр. Нишләргә ашыгыч медицина ярдәме вакытында килеп җитә алмый? Бу факт. Бүгенге көндә урыннар бик аз калды, буш. Бу да факт. Һәм кичә Россия Федерациясе дәрәҗәсендә әйтелде, Татарстан Республикасы башка республикалар, башка төбәкләр белән бер рәттән иң катлаулы ситуациядә бүгенге көндә, иң катлаулы хәл. Авыручылар бездә иң күбе дип әйтсәк тә ярый. Шуңа күрә кеше тагын бер кат нәрсә эшләргә тиеш. Беренчедән, ул менә шушы контактларын киметергә тиеш. Менә мөмкин кадәр контактларны юк итәргә. Менә кирәкми икән анда барырга.
ул сиңа ашыгыч түгел икән бармаска. Эшеңгә бардың, кайттың, булды, гигиена таләпләрен үтәргә. Бу теге борынны жудыру, тамакны жудыру, һәм инде менә шушы махсус препаратларны куллану, витаминнарны куллану, табиб киңәше буенча гына һәм рөхсәте буенча гына буны ассызыклап итәргә кирәк. Һәм менә бу шартларда менә мин үзем өчен нәрсә хәзер эшлим. Менә бу буларны үтәгән, санап киткән бөтен мәгълүматларны, бөтен таләпләрне мин үтим. Ни өчен? Чөнки мин катлаулы рәвештә бу авыруны кичергән кеше. Һәм гимнастиканы ясыйм, махсус тапшыруларда без аны күрсәтәбез, ул гимнастиканы шулай бит. Ни өчен? Чөнки мин икенче тапкыр антитәнчекләр минем азая бара, һәм вакцина миңа ничегрәк тәэсир итә, мин моны белмим. Мин икенче тапкыр авырганда тагын да катлаурак авырырга мөмкин. Син моны аңлыйсың, ләкин кешеләр нәкъ менә монда җаваплылыкны аңлап бетермиләр һәм әлеге яллар һәм менә бу эш көннәрен бетерүдә нәкъ менә алар өчен инде күңел ачу сәбәбенә әйләнә башлады кебек. Шулпан, туристик өлкәдә эшләгән кеше буларак җавап бирегез әле. Арттымы кешеләрнең нәкъ менә башка чит илгә барып, ял итүчеләр нәкъ менә әлеге 30 октябрьдән алып 7 ноябрьгә кадәр ял итү юлламаларын алу? Әйе, көзге каникуллар вакытында гел чит илгә барырга теләк белдергән кешеләрнең саны арта, һәм менә бу өстәмә яллар игълан иткәч, хөкүмәт тарафыннан спрос артты. Димәк, кешеләр чит илгә барырга ашкына, ә менә чит илдән кайтучылар белән хәл ничегрәк хәзер? Алар кайтканнан соң инде нәкъ менә әлеге авыруны алып кайтучылар саны артмыймы? Өстәмә яллар бирү ул минем фикеремчә ситуацияны катлауландырмас, чөнки һәрбер илнең үзенең бик катгый кагыйдәләре. Иң беренче чит илгә чыгыр өчен чыгарга мөмкин бар дик, я вакцинация кадаткан кеше Спутник V белән генә, яки инде ПЦР тест бирергә кирәк. Кайту белән шулай ук 4 көн эчендә результатларны биреп, госуслуг аркылы аны җибәрергә кирәк. Менә алга таба нәрсәләр булачак һәм әлеге эшләми торган көннәр артырмы, юкмы? Моның турында без рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа гасыр телеканалында таяну ноктасы тапшыруы шикләүләр кертелгән иде инде октябрь уртасында. Хәзер менә шушы 30 октябрьдан алып безнең 7 ноябрьгә кадәр эш көннәре бетерелә дип игълан иттеләр. Әйдәгез әле без рәсми затларның фикерләрен дә тыңлап үтик, аннары дәвам иттерербез. Особенно важно сбить пик новой волны эпидемии. В этой связи, с учетом сложившейся обстановки, безусловно, поддерживаю предложение, ваше предложение, уважаемые коллеги, об объявлении по всей стране нерабочих дней с сохранением за работниками заработной платы в период с 30 октября по 7 ноября включительно. Вместе с тем, понятно, что в каждом субъекте федерации эпидемиологическая ситуация складывается и развивается по-разному, имеет свою динамику и тенденции. Исходя из этого, главам регионов предоставлено право, мы об этом с самого начала договорились, когда начали бороться только с эпидемией, предоставлено право устанавливать дополнительные меры. В данном случае дополнительные можно установить рабочие, нерабочие дни, не дожидаясь 30 октября. То есть сделать это раньше установленного для всей страны периода нерабочих дней. Или при необходимости продлить их, эти нерабочие дни, на период после 7 ноября. Әле монда әйткәнчә 23-ннән үк кертелергә мөмкин иде һәм Татарстандагы эшмәкәрләр президентка мөрәҗәгать белән чыкты бу очракта. Шуннан да әгәр дә вакыт күбрәк сузылса, нәкъ менә бизнес, кече бизнес һәм урта бизнес вәкилләренә авыр булачак дип. Менә Салават, син инде соннар белән дә эш итәсең үзеңнең эшчәнлегеңдә. Шуннан да менә бу бер атна дәвамы ул кече бизнеска, урта бизнеска күпмедер дәрәҗәдә ярдәм булып тора аламы? Biz шушы 10 көн эчендә безнең инде 80% выручка төште. Бу ягъни теге прибыль түгел, бу выручка безнең теге аренда һәм зарплаталар. Без һәр русча әйтмешли в глубоком минусе. Без инде хәзер уйлап торабыз инде бу сәүдә үзәкләрендә магазиннарны ябырга. Безнең инде 5 магазин, 6-нчысы менә Уфада без как раз 2-нче сәүдә үзәккә күчәйдек. Әлдә өлгердек әйбет. Вот. Ябылсак инде безнең ничә эшчеләр инде алар һәр берсе семьяларын тәэмин итә, әти, әниләрен. Бу бик авыр хәл чыннан да. Вот. Монда 3 көнме, 4 көнме, гомумән мин бу әйбер белән ризалашмыйм.
шушы пандемия мәсьәләсен шишер өчен ограничение нерабочий с сохранением заработной платы диләр бит инде бит. Ягъни монда сәүдә үзәкләре эшләячәк, магазиннар бөтен әйбер эшләячәк бит. Шулай бит. Кемдер беләме, эшләячәкме? Әле түгел мәгълүмат юк. Билгеле түгел, чөнки һәр көн ниндидер яңалык. Без менә бүгенге көндә белмибез иртәгә нәрсә булганын. Шуңа күрә без хәзер выживет сильнейший. Яисә шушылар ябылып инде күп кенә кеше шу бизнесны таратып, спокойно икенче өлкәдә шөгыльләнер. Урталыкны каян табырга монда, Раил? Менә шуннан да сәламәтлек дибез, монда шикләүләр дибез, кешенең гаилә туендырасы бар һәм кеше урта бизнесны үстерү дибез. Моның белән 2020 елда да очрашкан идек. Менә шуннан да монда ниндидер алтын урталык юктыр инде ул. Ләкин менә нәрсә эшләргә, менә ниндирәк адымнар кулланырга һәм нәкъ менә әлеге соннарның орта баруы да ул ничектер этәргеч ясыймы мондай адымга барырга? Ну, монда бер фикерне әйтеп китәсем килә, бер юнәлешне инде. Менә әгәр без халыклар менә шушындый чаралар кертелгән бит инде. Без моны дөрес итеп кабул итәргә тиеш. Һәм дөрес итеп менә өйләребездә, бакчага кайтып манда. Әгәр бер атна бирелде икән безгә 10 көн була инде ул бөтенесен санасак. Безгә менә шулай үтерергә кирәк. Әгәр инде без алай утырмыйбыз икән, менә шушы безнең 7 ноябрь көнне килеп җитәчәк, аны инде тагын берәр атнага, анда әйтик 20 ноябрьгә кадәр аны тагын озынайтырга мөмкиннәр. Шуңа күрә бу һәрбер кешенең менә үзенең теге фикереннән тора, гаиләсенә мөнәсәбәтеннән, кешедән. Шуңа күрә монда менә сорауга килгәндә бер генә бер момент бар. Әгәр син менә шулай йөрисең икән, торговый центрлар менә ачык булып йөреп или бүтән җирләргә, син инде менә шушы теге кертелгән карантинны озынайтачаксың гына, син үзеңә начар буласың. Менә безгә шушы кертелгән чараны аңлап, хөкүмәтне аңлап, Роспотребнадзорны аңлап, һәрберебез өйдә утырып карыйк әле. Менә утырып карыйк бер атна. Бәлки шуннан да бу спатка төшеп китеп, безнең инде карантин чарасы кертелмәс. Безнең җитәкчеләребезгә дә җиткергә кирәк. Әйтик, менә шу шартлар бар. Ул интеге вакыттан ук бит инде шартлар бар. Әйбет, но барыр нашы сабантуйлар үткәрелә. Шушы сайлаулардан соң нинди концертлар үткәрелә. Монда бит инде шартлар бар. Монда бу әйберне допускать ни в коем случае нельзя. А бу әйберне эшлиләр. Хәзер матур итеп әйтәләр, вот ограничение торговый центр, нерабочий и так далее, и так далее. Но бит үзләре шушы әйбергә китерделәр. Ни өчен бу әйбер барлыкка килде? Чөнки менә бу урамда үткәрелә торган чаралар, дистанция турында бер сүздә, соблюдайте дистанцию дигән сүз ишетмәдек тә әйбет. Бөтенесе дә җыелышып, ана Чаллыда ничә тапкыр булды бит инде, әйбет, теге ситуация күп сөйләделәр, теге Нителла концертларында, шәһәр концертларында. Үзләре шушы ситуацияны хәзер нитәләр дә һәм шундый ограничениялар. Роспотребнадзор нәрсә әйтә икән бу хакта, аларны да тыңлап үтик әле. Если это будут выходные дни. Ял көннәрендә әлбәттә сәүдә үзәкләренә QR-кодлар буенча гына кирип булачак. Контроль көчәя, балалар да ковид белән авыруын онытмасалар иде. Аларда ОРВИ билгеләре була икән, өлкән кешеләргә әби-бабайларына илтеп куймагызны сорыйбыз. Можно ли сделать Спутник Лайт? Спутник Лайт ясатып кына QR-код алырга буламы дип сораучылар күп. Яшьләр ялгыш адым ясамасыннар иде. Спутник Лайт бары тик авырганнан соң 6 ай үткән һәм ревакцинация ясатканнарга гына ул тулы иммунитет бирә алмый. QR-код алып сәүдә үзәгенә керү өчен бер компонентлы вакцина сайлау зур ялгышлык. Монда бердән бер чара дип әйтелә, вакцина һәрвакыт Татарстанда да 1,337,000 артык кеше ясаткан, икенче вакцина шулай гына миллионга якынлашып киләләр саннар. Айдарчыннан да менә бу чаралар дип әйтик һәм вакцинация ясауга этәрү, ул коллектив иммунитет турында сөйләшәбез. Ничектер барыбер проблеманы кайчан да булса ниндидер бер чиккә җиткерә алачакмы? Беләсеңме, менә без 2нче ел китте инде бу теманы күтәрәбез. Теге карап торасың да, инде Салават әйткән сүзләр белән дә мин килешәм. Чыннан да бу 200лелек монда. Булай эшләсәк, булай була, тегеләй эшләсәк, тегеләй булмай. 200лелек бу бердән, икенчедән вакцинация ул безнең ирекле. Бер кешене дә мәҗбүри рәвештә вакцинация али алмыйбыз. Бу инде мин әйткән сүз түгел. Безнең барлык тамашачыларыбыз да моны бик яхшы белә. Ләкин менә бу кибеткә бару, сабантуй булды инде, концертка бару, башка чараларга бару, аның өчен генә вакцинация ясатып, Раил әйтте, QR-код алам дип барам, бу зур ялгышлык. Патяшины белән мин килешәм, идарә җитәкчесе белән безнең Роспотребнадзор. Менә үз сәламәтлегеңә мин QR-код алдым, мин ирекле кеше, тиз генә миңа кадагыз. Бу бит инде
бу башка сыярлык хәл түгел бу. Ничек инде шулай үзеңә вакцинаны уйламыйча, бәлки синең хроник авыруың бардыр. Бәлки бүгенге көндә сиңа бөтенләй ясарга ярамый икән. Ләкин миңа эшкә чыгара кирәк. Миңа бирегез вакцина. Андай сорап килүчеләр, талашучылар булды беренче көннәрдә, шулай бит. 500-600 вакцина теге ширатлар булды. Дөрес әйтә Салават та бу очракта, ләкин Булай хаос дип әйтәм мин. Хаос рәвешендә бу безнең эшләр алай дәвам итсә, без әле 22нче елда да бу дәвам итәчәк. Һәм сәламәтлек, бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы прогнозлары буенча 2024 елда мөмкин хәл яхшыру. Табибка да сүз бирик әле, безнең белән элемтәдә дип ышанып калабыз. Фәнис Алиев безнең белән элемтәдә. Әйтегез әле, менә шуннан да нәрсә көтәргә, нәрсәгә әзерләнергә? Кешеләр күпләп вакцина ясатканнан соң бу проблемадан котыла алачакбызмы? Әлбәттә котылачакбыз. Чөнки менә ирекле дибез инде. Ирекле. Менә шул ирекле рәвештә барып вакцина ясатмауның хәзерге ситуациясы менә шушының нәтиҗәсе инде. Шуңа күрә инде бу бит инде таләпләрне кирттеләр бит инде ясатырга дигән. Инде безнең табибларның сүзләрен тыңлаган булсалар, безнең түрәләрнең, безнең җитәкчеләрнең сүзләрен тыңлаган булсак, монда безнең торговый центрлар ничек эшләү дип бөтен республикада без аны хәзер монда сөйләп тормас идек. Шуңа күрә барыбызны да без көтеп калам, бар халыкны да көтеп калабыз вакцинация бүлмәләренә килергә. Biz bit indi әле вакцинироваться иткән кеше дә каядыр барса бара инде, ярар барсын, бара. Ул барып кайта, шулай бит. Ул бит үзе белән алып кайта, аның эс киемнәре бар, аның сулыш юллары бар, аның биттәне бар. Шуңа күрә вакцинироваться итү бит әле без бөтенләй шатланып бетәлмибез. Шуңа күрә безгә менә коллективный вакцинация, иммунитет дибез инде. Бу теге антитенчик диләр. Мин аны белмим, мин аны беләм инде теге каршы туру үзлегенә ия матдәләр дип беләм инде мин антителаларны. Менә шуңа күрә инде халыкны көтеп калып, вакцинироваться итеп, бу чылбырны шулай гына эзә алабыз. Ирекле Раил, монда чыннан да менә мәҗбүриләп кертү дөрес хәлме ул? Һәм ничегрәк менә нинди этапларга бүлеп, гомумән менә бу шулык ширатлар, МФЦ, әлеге вакцина ясатуда кешеләрне масса күләм җыймасы өчен нәрсә эшләргә кирәк? Ну, без хөкүмәт өлкәсендә теге мәҗбүри түгел дигән бер фикергә килдек бит инде вакцинацияны. Шуңа күрә менә бу линияны хәзер әлбәттә тоталар. Но безгә мәҗбүри ясарга кирәк түгелдер дип уйлыйм. Ләкин халыкка менә шушындый бик күп очраклар безнең бит инде менә үлүчеләр саны бик күп. Аны бәлки әйтеп тә бетермиләрдер инде кайсыдыр саннары, неме? Ну, алар бик күп, алар артканнан-арта бара. Менә безгә халыкка шушыны дөрес җиткерә белергә кирәк. Авыр очраклары бар дип. Ну, мин монда бер фикерне генә менә тукталып китәсем килә. Менә Салават логикага туры килеп бетми бер-ике сүзең синең. Син үзең әйтәсең, карантинны кертергә кирәк түгел дисең. Икенче юлы син әйтәсең, минем кибетемә кешеләр әскилә дисең. Димәк, моның шараның кертелүе дөрес дигән сүз бит инде Салават. Менә бу бит логика, бу дөрес түгел. Контактлар кими бит Салават. Син үзең әйтәсең, кеше кимеде дисең. Димәк, моның шарасы ниндидер процентны бер төшерәчәк. Син моның белән юк, массалар шараларына чагыштыруда дигән. Менә минем торговый центрымда шунда әйбет. Менә монда 200 метр тора пятерочка, әйбет. Онда шират тора. Әйбет, онда бер QR-код та сорамыйлар. Онда кресинг, аласың. Менә бу ишарат. Менә безнең врач табибыз да әйтте. Бу менә шу QR-код ясый ата башладылар, чөнки менә бу шартларны керттеләр. Әйттегендә кертмиләр, монда кертмиләр. Шуңа күрә мен әйтәм, менә кулда күтәрдем. Шантаж, безнең белән шантажировать итәләр. Бу чыннан да безнең Роспотребнадзорга кулланып, безнең җитәкчеләребез дә аларның рекомендациясын алып, алар миңа калса алар аңламый. Минем шушындый тәкъдим бар, нәрсә эшләргә була? Сездә проблема бар медицинада, әйбет. Менә гомумән мин карап Роспотребнадзорда Россиядә 100 меңнән артык кеше эшли. Вот расформировать Роспотребнадзор и бөтенесендә сезгә табиб красный шулай иде ул. Һәм уртак менә бу нидер шикләү, димәк, уртак таләпләр булырга тиеш һәркемгә дә шул ук башка кибетләргә дә. Нәтиҗә ясап әйтсәк, безнең вакыт төгәлләнә, менә ковид белән бәйле ял көннәрен шикләүләрне кертүдә нәрсә таянтасы булып тора иде? Үзеңә карата мөнәсәбәтне һәм катгый таләпләрне үтәү, мөнәсәбәтне үзгәртү. Һәм менә табиб белән киңәшәм, вакцина тагын бер кат әйтәм. Ирекле рәвештә вакцина ясалырга тиеш. Һәм үзеңә җаваплы рәвештә, чөнки син вакцина ясаткан вакытта килешү төзисең,
шулай бит кул куясың, имзаңны куясың, бер хәл булса, беркемдә гаепләмискә, үзең генә гаепле булачаксың. Шуңа күрә үз сәламәтлегегезне беләсез, кемгә ярый, кемгә ярамый, кемнең нинди хроник авырулары бар. Шуңа карап, сез бу вакцинаны ясарга тиешсез. Һәм вакцина 100% авырудан сакламый. Ул бары тик катлаулы үзлегүләрдән һәм катлаулы бара торган ковидтан гына саклый. Нәрсә таяну ноктасы? Бу әлбәттә кеше үзе. Без һәр вакытта әйтеп киләбез. Монда шикләүдә булышмаска мөмкин, монда таләпләрдә булышмаска мөмкин, монда кеше Төркиягә чыгып китә 1-2 көнгә. Шулай бит. Шуңа күрә, әгәр дә мин үзеңә карата шундый җаваплы рәвештә яшим икән, ковидка кадәр дә шулай иде ул. Мин грипп белән дә авырмыйм, ОРВИ-ны да эләктермим, ковид белән дә җиңел авырган мөмкин. Ләкин кешеләр аңлап бетерсеннәр иде моны. Һәм дөрестән дә ял көннәре бирелү ул әле күңел ачарга яңа мөмкинлек туды дигән сүз түгел. Үз сәламәтлегебезне иң беренче чиратта үзебез кайгыртып яшәсәк дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.